Müğəllim, müğəllimə, yazlı Ortaş avılında yaşayışı irli xatınlı Xaciyə həm Xatib Əğləmovlar ikisi də ömür boyu balalarga bilim həm tərbiyə biri. Ailədə də, məktəbdə də birgə bula alar. Layıqlı yolğa çıqqaç da vaqtların көңелле həm faydalı uzduralar. Xəbərçimiz Gülnaz Vahitova оқытушы həm ustaz yılı qısalarında örnək ailə bilan ұшырашып, yaxından tanışып qaytdı. Her яклап сәләтле, кунакчыл, һәр бер мәсьәләгә төпле карашы булган укытучылар гаиләсе белән аралашу да җиңел. Кем генә килсә дә, бу йортта ачык йөз белән каршы алалар. Гаилә башлыгы Хатип абый шушы авылда 1962 елда дөньяга килә. Әтисе урманчы булганлыктан аларга гел күчеп йөрергә туры килгән. Мәктәп белемен 2 басу Арташ, Кукмара районының Березняк, Ашъюмья, Кукмараның үзендә ала. Югары сыйныфларны Килдебәк мәктәбендә тамамлый. Мин мәктәптә укыганда укытучы булырмын дип уйламаган идем да инде. Ну бар бурдаган төрле мәктәптә йөргәч, укытучылар бит инде төрле мәктәптә төрлечә. Менә бер эпизод кына шушында 2нче класста укыганда укыткан укытучыбыз ул хәзер мәрхүмә инде, Саурапа минем характеристикага bir maturganda cümle yazıp жибергән иде. Үзен кичкенә сәхнәдә күрсәтә ала дип. Менә шул cümle мине бөтен тормышымны бузды дип әйтсәм дә була инде. Кайсы мәктәпкә барсам да мине бөтен җиргә шул сәхнәгә керттеләр дә куйдылар. Һәм шуның белән киттем. Концерт куеп авылларда йөреп шунда бөтен җирдә. Хәзер шуннан соң эшкә урнашырга кирәк бит инде. Әти заводнарда ул вакытны 8 еллык кына мәктәп, иске зданиялар, 3 здание бар янда, бай йорты инде, берсе 2 этажлы, асты таш, өсте агач, ул зданиялар хәзер юк инде. Ширкәве бар. Вот беренче, икенче, өченче здание дип йөртләр инде. Шунда әти ул вакытны мәктәп директоры шулай ук мәрхүм инде. Иван Матвеевич белән сөйләшкәндә, мин эшкә лаборант булып. Күп тә үтмәй укытучы авырып китү сәбәпле 8нче сыйныфларга физика фәнен укытырга кушалар. Балалар күп заман, ул вакытта бер класста 30 бала укый. Беренче дәресләр директор урынбасары күзәтүендә үтсә, тора бара үзе генә алып бара башлый. Гөлшат Максудовна 1-2 көн кереп утырды дагы. Все, бөтенесе булган, нормально дип чыгып китте. Мин аннан соң үзем генә керә башладым. Ул 8нче класста, кем әйтмешә, минем сеңнекештә укыйлар иде. И двоюродный сеңнекештә бар. Здоровый малайлар. Гәүдәгә мин тегеләрдән 1-2 башка тәбәнәк. Менә шуларны кызык вакытлар бар. Гөлшат Максудовна керми башлагач, бер узын гәүдәле шипшиңер деканавылдан чөптә укыдылар инде. Ул вакытны интернат бит инде. Шул егет мин рәт буенча сөйли барганда аягын суза да куям. Мин аягын атлыйм да чыгып китәм. Кире барам, та аякны суза бу. Менә шуны гомерен тасым юк. Хәзер шуннан соң 1-2 көн бу мине азаптаган. Яннары соң битле, булар бөтенесе тынычландылар. Мин ул 8нче классны укытып бетердем, экзаменнарын бирделәр алар. И шул егет Себергә китте дә, күпмедер еллар үткәннән соң, 5-6 гына ел булмагандыр. Нырту сабан туенда мине күреп, шунда әйтте: "Хатип абый, сез теге вакытны минем аякка типкән булсагыз, без сезне тыңламыйдык. Сабыр икәнсез" диде. Сабырлык укытучыда булырга тиешле иң мөһим сыйфат, һәм моңа өстәп белем. Соңрак бу мәсьәләдә килеп баса. Иван Матвеевич инде сиңа институтка керергә кирәк ди. Мин әйтәм, нинди институт инде ул? Мин үзем шәр укымадым инде. Мин әйтәм, миңа бер училище гына да җитәр иде. Ул миңа педучилищеның адресын yazıp birdi de birinci tapır gittim ben Kozan'a. Әлі Kozan'da көрмеген. Ну, экскурсия кап барғалар енді оқығанда.
Шунан мен педушещені izleyim, тапмайм гына бит. Ол енді Даурскийда болғанмын соң. Колхозный рынокқа келіп шықтым мен. Колхозный рынокта жүрдім деген нәрсеге росқа түсіп кеттім. Түштім, урам бойлап қарайым, Бекмет Руғына бір здание жазып қойған педагогика институты деп. Görmeydim. Училище топмаdım, кірейм әлі. Кірдім, bütün документтар бар бітінде. Қаршында как раз приемник комиссияның ішке тұрған уақыты бұл. Мен bütün документларымы бердім де қойтып кеттім. Әлі кіресін кірілмегені белгілі түгел, ол да экзаменлар бар бітінде. Қойттым да екінші күні ішке түскіш. Ну как ты, Иван Матвеевич? Мне там замечательно, педушился я не нашел, но институт нашел. Кіру имтиханнарын шын татар тілінде тапшырып, Хатип абый институтның физика, математика бөлігінде шиттен тұрып білім ала башлай. Шулай өзі де оқып, балаларны да оқытып яшәгәндә армияға шақыру келіп түші. Түнде самолетқа отырдылар дағын. Біз теңінде команданың нейінде ғаскер екенін сұрашабыз, әйтмейлер. Bir офицерда үш сержант. Эмблемалары біз білген эмблема түгіл, біз бетінде білеміз. Артиллерийский тегінде мұндайын йод, қонат та бар, якыр да бар андан ендейдір. Әйтмейлер бұлар. Кеттік, түнде самолетқа отырдылар дағын, ерте білән келіп түштік Иркутскіға. Сібір тиресі дальше қоя. Тегілерін малшат, кәңші жоқ. Янары соң аэропортта біздің шоқ деген атыттылар дағын, кеттік вокзалға. Пойызға түйеділер дағын. Барабыз, қоя барғанымызына білмейбіз. Бір подвалға түсіп, бүтін үз киімдерімізді ұтқа яқтылар. Солдат киіміне киіндірділер подвалда, біз пағына біз нәрсе. Бүтін өзі бір түсі билер, бір бізді танымайбыз, қышқырышабыз. Соғбадан екі егіт бар ебіздің. Уасил исполкомда шеміне қазір ауыл қожалығы бойынша. Нәжіп бар ол телевидение өш қысында шәді қазір мәрден өш қысында бұғай. Біз бірге тупландығын шулай үш кіші барып жеткенше. Ебір заман қарайбыз тәрезеден вагонлықта наушки деп жазып қойғандар. Нәсе соңы наушки. Бұл оказывается граница Монголия білен. Шу айтып біздің Монголияға барып кіргенше, жасқа орнашқанша, ненде ғаскер екенін білмәдік. Ол оказывается темір жол ғаскер болып шықты. Ватан алдындағы бурышын үтәп кайткач, интернатта тәрбияче, пионер-вожатый, тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшли. Параллель рәвештә физика фәннендә укыта. Булачак тормыш иптәше Хаҗия апа завод нырты мәктәбенә юллама белән математика укытучысы булып эшкә кайта. Хатип абый аны бер күрүдә ошата. Мен үзем Киров өлкәсе Малмыж районыннан Яңа Күкшел дигән авыл барында, Күпмәра районыннан күченгән Күкшел Пүченкәсе дип йөрттеләр инде ул авылны. Бетеп килә кызганычка каршы урман эчендә юлсыз яклар инде ул. Мин укырга мәктәпне бетергәч, укырга кирергә минем ике мөмкинлек бар инде, ике якка китү, я Кировка, я Казанга сайларга кирәк иде. Күп кеше Кировка китә иде. Киров расстояние буенча ераграк инде, Вятский поляннан поезд белән барасы икесенә дә. Кировка заграк бердән, икенчедән минем Казанга барып татарча татарлар арасында буласым килде. Татар театрларына бик кызыктым. Без анда үскән вакытта татар музыкасына, татар җырларына менә җитмәгән инде ул безгә. Радиодан татар җырлары ишетсәк, бөтенебез җыелышып тыңлыйдыр. Шундай булды инде безнең үсүләр. Казанга киттем шуңа күрә, педка кирдем инде, физматка, математика бүлегенә. Математика инде ансы минем электән сайланган фәние, бик яратадыр математиканы. Физикадан да мактылары инде, но математика якынрак миңа. Шунда без Хатип белән бер тирәләрдә укыганбыз инде, ул заочно килеп йөргән. Мин шунда общежитиедә торып укыдым. Бер-беребезне вакытта белмибез әле.
Укытучы белән укытучы кавышкан гаиләләр аеруча нык була. Алар 1988 елда өйләнешә. Бала ялыннан соң Хаҗия апа Язлы Арташ авылындагы башлангыч мәктәпкә эшкә чыга. Икенче тапкыр декретка киткәч, аның урынына Хатип абый урнаша. 2010 елда башлангыч мәктәп ябылгач, алар укытуны кабат завод нырты мәктәбендә дәвам итәләр. Хатип абый эштән иртәрәк туктый. Хаҗия апа 35 ел хезмәт куя. Ул лаеклы ялга чыккач, мәктәптә ябыла. Элеккеге укучы белән хәзерге укучы арасында алай зур аерма бардыр дип күрмим мин. Укучы аның системасында аерма күп инде хәзер менә бөтенебез дә аңлыйбыз бит инде. Укучылар элек тә аның авырдан аңлый торганнары бар инде, җиңел укучылар бар иде, тырышып укучылар бар иде. Кайсыдыр гаиләдә укучыларны бик тырышып балаларын булышалар, тәрбиялиләр, контрольдә тоталар, кайберләре салкынчарак карый бит инде. Ул элек тә шулай иде, хәзер дә шулайдыр кебек миңа. Ну, хәзерге системаның авырлыгы шунда, аермасы да инде хәзер күбрәк менә мин ЕГЭ фәнен укыткач инде без гел бары тик математика белем бирергә тырышабыз бит инде, экзамен бирдергә тырышабыз. Ә инде тәрбия ягы ансы аксыйдыр кебек. Элек ул без укучыга якын килеп, тәрбияне дә күз аллап, гел математика белән генә түгел, әле башка нәрсәгә дә вакыт буладыр. Хәзер аңа вакыт калмыйдыр кебек, менә минем фикер шул. Мөгаллимнең гаиләсе үзе үрнәк булырга тиеш. Әгъләмовларның 2 улы да бүгенге көндә әти-әнисенең горурлыгы. 2 малай бар инде безнең, берсе 89 елгы, берсе 92 елгы. Улысы физикага укыды, ләкин петта инде аның укыганда ук инде 1-2 ел укыгач аңлагандыр, мәктәпкә бармаячагын, башта әле бәлки эшләрмен дигән теләк белән кергән булгандыр дип уйлыйм инде. Анда аспирантурага калып әле әзрәк үзе дә укытып та йөрде, ләкин инде соңыннан башка өлкәгә күчте. Ул удаленно эшли, компьютеры үзе белән төрле шәһәрләрдә яшәп, акчасын шул компьютерда эшләп, сәяхәт итәргә ярата инде. Шул аның эше. Улы малай кичкенәсе? Кичкенәсе нидә укыды, программистка укыды һәм программист булып эшли Казанда. Яхшы фирмаларда эшли, Аллага шөкер. Гаиләсе бар, яшиләр Казанда. Лаеклы ялга чыккач та тормышны мәгънәле, тагын да кызыклырак итеп була икән. Моның сырын безнең геройлар яхшы белә. Эштән туктагач та ниндидер шөгыль кирәк. Менә пенсияга чыгасы кешеләргә нидем шул, киңәшем шул. Ниндидер бер шөгыльне алдан уйлап куярга кирәк инде. Юкса авыррак вакыт үткәрүе, шуларын басуы, гомер буе укучылар арасында кайнап, мәктәптә кайнап, кисәк эштән туктау җиңел генә әйбер түгел, моны аңлый инде пенсиягә чыккан кешеләр. Минем бер шөгылем менә шул булды инде. Менә мондый картиналар буярга өйрәндем мин. Панамерам ул, мин үзем рәсем буенча 0 идем инде, 0. Минем мәктәптә дә эшле иде ул рәсем фәненнән. Ләкин рәсем ясаган кешеләргә кызыгадыр идем. Хатип менә матур итеп ясый, сул кулы белән матур итеп сызгалап момент ясап куя ул рәсемнәрне. Шундый номерлы рәсемнәр барлык икәнен белгәч, миңа малайлар кайтып бирделәр. Ясарга өйрәнеп киттем. Кирип, менә шуша итеп, өйне хәзер картиналар белән бизибез. Хаҗия апа картиналар иҗат итсә, Хатип абый үзе барлыкка китергән станокта пенопластан берсеннән-берсе матур фигуралар ясый. Яңа ел бәйрәмендә дә капка төбен үзе ясаган сыннар белән бизий. 8 март, 9 май һәм башка төрле бәйрәмнәрдә дә хыялланып иҗат итә. Менә бу 2019 елда оешкан бакча. Монда инде безнең төп карлыган, кора җиләге, алмагачлар, груша, бакчаны үзе без кәлшәләндерәбез һәм инде буш урыннарга эштибез. Менә безнең монда зәңгәр белән күрсәтелгән карлыган, ә кызыл белән күрсәтелгән монда безнең кора җиләкләре. Кора җиләкләре инде безнең төрле сортлар, карлыгандагы төрле сортлары бөтенсе язылган. Һәм һәрбер төпкә менә шулай итеп номер сугылган инде. Без инде кайсы елны утыртканы да бар. Агач инде берничә елдан соң җимеш бирми башласа инде без моны
almıştırabız onları son. Mesela bu retteki üçüncü bitken, biz ona ikinci türlü yoğuna karşı oturtabız indi. Менә шушындый planlar var. Аларның уртак шөгыле бакчачылык һәм үлән шәйләре әзерләү. Үләннәрне җыеп, киптереп, матур савытларга салып, үзләре куллана, якыннарына бүләк итәләр. Хатип абый һәр кич алдагы көнгә эш планы төзеп куя. Максат икенче көнне барысын да башкару. Күп вакытларын сезон вакытында бакчага багышлыйлар. Бакчачылык белән бит инде электән шөгыльләнәбез. Бакча кичкенәрәге элегрәк. Соңрак инде менә бу зур бакчаны да җиләк-җимешләр утыртуга бирдек. Карлыганнар үрчетәбез. Күбәйтте карлыганнарны, төрле сортларын утыртабыз. Кәлшәләндерәбез. Кәлшәне яңадан күчереп тә утыртабыз. Кешеләргә, күршеләргә дә, туганнарга да бирәбез. Карлыганын да бик ире сортлары да бар, бик тәмле карлыганнар. Аны инде бөтен кеше кызыга, бөтен кешегә дә җитә, Аллага шөкер. Әгъләмовлар мәктәптә генә түгел, тормышның һәр өлкәсе буенча укытучы һәм остаз. Алар белән төрле темага сөйләшеп сүзләр бетмәй. Хезмәттә үткән гомернең лаеклы ялында төрле төсләр белән баета беләләр.